малны исраф итүчеләр, әлбәттә, шайтан кардәшләредер. Ә шайтан Раббысына көфер булды. Исраф ул мал, акча һәм Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә бирелгән башка нигъмәтләрне файдасызга әрәм-шәрәм итү. Хәрам ризык ашау, хәрам гамәл кылу безгә ничек тыелса, тиешсез урынга мал исраф итү дә безгә шулай ук тыела. Аллаһ Тәгалә безне бик аз нәрсәдән катгый тыя. Бу аятьтән күренгәнчә, тиешсез урында исраф итү дә безгә катгый рәвештә тыела торганнарның берсе. Монда хәрам. Үзе исраф, монда хәләл әйберләрнең артык күп тотылуы кирәкмәскә тулуы турында сүз бара. Аллаһ Тәгаләгә безнегә нинди дә булса нәрсәне аерып әйтми. Шулай булгач, бу безгә бирелгән нигъмәтләрнең барысына да кагыла. Бу хакта шулай ук Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Вә лә тусрифу иннәһү лә юхиббул мусрифин, Исраф итмәгез, чынлыкта Аллаһ исраф итүчеләрне сөйми. Бу боеру киенүгә, ашау-эчүгә, байлыкка, хәтта Аллаһ Тәгалә безгә биргән нигъмәтләрнең иң зуры булган вакытка да карый. Чөнки кешеләр, башка нәрсәләрдә исраф күрсәләр дә, үзләренең вакытларына игътибар итмиләр. Без чиста, пөхтә, матур итеп киенеп йөрергә тиешбез. Әмма бөтен акчаны киемгә тотып, кием шкафында йөзләгән кием тоту, кеше күрсен дип кенә кием алыштыру исраф була. Ирләргә алтын бизәнү әйберләре, ефәк киемнәр рөхсәт ителми. Ир-ат үзен түбәнчелеккә төшә торган дөнья байлыгыннан, төрле ялтыравыклардан өстен тотарга тиеш. Хатын-кызларга да рөхсәт ителсәләр дә, артык күп мавыгу исраф була. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Кулу вәшрәбу вәлбәсу вә тасаддаку фи гайри исрафин вә лә бәхиләтин. Исраф итү һәм башкаларны гаҗәпләндерү ниятеннән саклану шарты белән, ашагыз, эчегез, киенегез һәм садака бирегез. Шушы хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм һәр нәрсәне исраф итмәү һәм башкаларны гаҗәпләндермәү максатыннан чыгып кына кулланырга куша. Исраф булуы белән безне кисәтә. Исраф итү безнең бигрәк тә ашау-эчүдә була торгандыр. Беренчедән, ризык күп хәзерләнеп, Артканы түгелә, ташланыла. Икенчедән, ашаганда тәнгә җитәрлек кенә түгел, бәлки беткәнче дип, калмасын дип ашала. Пешерергә, кунакка йөрергә, килгән кунакны сыйларга яратабыз. Сиңа бу ризык ярыймы, сәламәтлегең ничек дип сорау юк, кыстыйбыз. Ашамаган кешене көчләп булса да, әллә ризыгым тәмсезме, әллә үземне ихтирам итәсез дигән кебек, шуның ише, теләсәк-теләмәсәк тә, шуның ише сүзләр белән кешене кыен хәлдәгә куябыз. Без ашау-эчүдә кием кию белән бер дәрәҗәдә, бәлкем, аннан да күбрәк исраф итәбездер. Әди, ә бит адәм баласы үзенең ашавын чикләргә тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Мә мәләә ибну Адәмә вигаән шәррән мин батнин. Хәсбу ибни Адәму укуләтун юкыймна сулбәһу фә ин кәнә лә мәхәләтә фә сөлүсү тәгамин вә сөлүсү шәрабин вә сөлүсүн ли нәфсиһи. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Адәм баласы тутыра торган капчыклар арасында корсактан да начар капчык юк. Адәм баласына дөньяда яшәр өчен бер йотым ризык җитә. Әгәр дә ашау зарур булса, ул карынын өчкә бүлсен, бер өлешенә аш, икенче өлешенә эчемлек, өченче өлешенә һава. Шәригатебез буенча мөселман өстәл яныннан туймыйча торырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Без туймый торган халык, ди. Ягъни без туйганчы ашамый торган халык. Туеп тора торган түгел, туймыйча тора торган. Шуңа күрә туймый торган дип әйтә. Бервакыт Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм гә кунак булып кяферләрдән берәү килә. Ул савар саварга боера. Кунак сөтне эчеп бетерә, икенчесен саварга куша, кунак ул сауган сөтне дә эчеп бетерә. Шулай итеп кунак җиде сарыктан савылган сөтне эчеп бетерә. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, Мөэминнең ашказаны бердер, ә кяфернеке җиде, ди. Чынлыкта бүген адәм баласы тук, ашарына гел юк дигәне дә үз тәнен тарлык кына кыйдыклана. Ул фәкать динсезлеге нәтиҗәсендә генә туймый. Ул рухи ач, аның нәфесе ач. Ә нәфес исә туя торган түгел. Аңа иң элек бер телем ипи кирәк, аннары итле аш, аннары кызыл кара икра һәм башкалар, һәм башка. Бу әле ашауга кагыла торганнары гына. Киемнәр белән дә шулай ук. Әле кайберәүләрнең аның белән генә канәгать, кайберәүләр аның белән канәгать булмыйлар, чөнки байлык арткан саен нәфсенең дә ихтыяҗлары арта. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Йә ибне Адәмә, әснанүкә кад мәлләт мин нигами вә лисәникә лә тәмәллү мин. тараткан нигъмәтләрне ашый-ашый телләрең ялыгып, талчыгып бетте, ләкин миңа зарланудан телең һич талчыкмады. Бу инде мәҗлесләрдә кагыла торгандыр, җыелып утырабыз да, моңынчы теге Советлар Союзында күрмәгән ризыкны ашыйбыз да, тамакка ябышып торгач, Советлар Союзын искә төшереп, мактап, бүгенге көннән зарланып утыра башлыйбыз. Бу шуңа кагыла торгандыр. Сәдака бирү мөстәхәб гамәлләрдән булып тора, әмма белә торып тиешсез урынга бирсәң, ул да исраф булырга мөмкин. Мәсәлән, сәдакалар мохтаҗларга гына бирергә тиеш. Әмма бүгенге көндә сәдакаларны мәҗлесләрдә өстәл әйләнәләй үзара таратышу күпчелек кешене канәгатьләндерә. Безнең гадәт шулай дип башлыйлар. Мин шуңа әзерләнеп килгән идем, махсус акча вакыткан идем дип. Хәтта мохтаҗ кешегә сәдака бирәсе урында мохтаҗ кешенең үзеннән төрле юллар белән сәдака алынырга да мөмкин. Мәсәлән, гаилә башлыгы ир-ат үлсә, ике-өч бала белән хатыны калса, өче, җидесе, кырыгы елын үткәрү, аңа иренә багышлап түләүле 40, 41 ясин чыгу, Коръән тутыру. Бу әйтеп кителгәннәр, әлбәттә, халыкта киң таралган йолалар, әмма аларны мәҗбүриләп үтәү, үтәтү дөрес түгел. Һәркем үзенең мөмкинлегенә карап үзенчә уздыра. Ул йолаларны бүген тыеп та булмый һәм тыярга да кирәкми, чөнки бүгенге көндә дин таратуда алар зур чара булып торалар. Шушы мәчеткә дә күпләребез шундый мәҗлесләрдә сөйләнелгән дәгъваттан чыгып килгән кешеләрбез. Кем дә булса мохтаҗ гаиләләрнең мондый йолаларын үткәрүен бик тели икән, аның исеменнән үзе үткәрсен, яисә чыгымнарын капласын. Ә инде гаилә әһелләренең бик үткәрәселәре килеп тә мөмкинлеләре юк икән, үзләре генә җыелалар, үзләре генә Коръән укыйлар, үзләре генә дога кылалар. Хәзер Коръәннең дә, догаларның да урыс хәрефләре белән язылганнары да бар. Инде һич югында ансы да булса инде укысалар, Коръән Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен әйтсәләр, үзләренә әҗер-савап барыр. Йолалар, әлбәттә, халыкны саклауда зур әһәмият уйныйлар, әмма ул йолаларда малның артык күп исраф булуы, киресенчә, халыкның бетүенә генә китерергә мөмкин. Шуңа күрә дә, мәсәлән, Урта Азиянең кайбер илләрендә артык күп мал исраф итеп туйлар уздыруны тыя торган кануннар кабул ителде дәүләт тарафыннан. Садакалар беренче чиратта мәчет-мәдрәсәләргә тоту, ислам динендә белем таратуга бирелергә тиеш. Әлхәмдүлилләһ, шәһәребездә 14 мәчет һәм бер мәдрәсә эшли. Аларның һәрберсе дә шул садакаларга мохтаҗ. Һәр мәчеттә якшәмбе мәктәпләре булырга тиеш, ә алар күпмедер сумма чыгымнар таләп итәләр. Садакалар тиешле урыннарда тотылмаганга да бүген дин әһелләренең көннәрен оешмалар буйлап ярдәм сорап уздырганнарын күрергә туры килә, яисә үзләре ниндидер акча эшләү ысуллары белән шөгыльләнергә мәҗбүр булалар. Ә аларның төп эшләре дин тарату. Дин әһелләре дин тарату белән шөгыльләнү өчен аларны тәэмин итә тотарга кирәк. Тиешле урыннарга ирешмәгәнгә күрә дә бирелгән садакалар исраф булалар. Мәҗлесләрдә үзара садака бирешкәндә күпме генә бу садакаларның әҗер-саваплары ирешсен дип теләсәк тә, догалар кылсак та, алар чынлыкта белә торып тиешсез икән, белә торып таратылулары сәбәпле, алардан инде савап ирешер микән? Исраф итү күп вакыт гел уйламаган нәрсәләрдә була. Мәсәлән, су куллану. Бу хакта еш әйтелсә дә, нәтиҗәсе күренми. Хәзер тәһарәтне комган белән алмыйбыз, су краннардан килә. Суны көчле иттереп агызып куябыз да рәхәтләнеп сөйләшә-сөйләшә тәһарәт алабыз. Ә аның өчен түләргә кирәк бит дигән уй башка кереп тә карамый. Бу мәсьәлә мәчеткә генә кагылмый. Су һәр җирдә исраф ителмичә генә кулланылса, моның файдасы бөтен кешегә дә булыр иде. Ә бит күпме илдә, бу бигрәк Африка илләренә, Азия илләренә катлыкка гына инде су юклыктан интегәләр. Без генә кадерен белмибез. Габдулла ибне Гамр ибн әл-Гасстан, радыяллаһу ганһумә, риваять кылына, бервакыт Сәгъд ибне әл-Ваккас елга ярында тәһарәт алганда, аның яныннан Аллаһының илчесе саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үтеп бара иде һәм ул аңа, Бу исраф түгелме, әй Сәгъд? диде. Шунда Сәгъд, Тәһарәт алганда да исраф кылырга буламыни? дип сорады. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Әйе, хәтта син елга ярында булсаң да, дип җавап бирде. Ягъни, елга ярында утырып тәһарәт алсаң да исраф кылырга була, диде. Шушы хәдискә нигезләнеп, бөтен галимнәр дә су кулланганда исраф итүнең тыелуы белән килешәләр. Бүген тәһарәт алуда бөтен шартлар бар, әйтеп кителгәнчә, краннан су агып тора, уңайлы утыргычлар бар, суны бөтен көченә ачып куеп тәһарәт алучылар ул суның бушка килмәгәнлеген һәм суны күп агызуның хәзрәт тарафыннан гына түгел, бәлки Аллаһ Тәгалә тарафыннан тыелганлыгын аңласалар иде. Ату кайвакыт әйтәсең су агызырга дип, беләм, ниләрдә утыралар. Сүтә барсаң, кире ачып куя, әзрәк суын киметсәң. Ул бит инде барыбызга да әйтелгән икән, боерылган. Боерыкны үтәргә кирәк. Исраф итү, ашау-эчүдә, киенүдә, су куллануда гына түгел, ул безнең вакыт уздыруыбызда да булырга мөмкин. Уйлап карасак, вакытны башка нәрсәгә караганда күбрәк тә исраф итә торганбыздыр. Ә бит вакыт Аллаһ Тәгалә безгә биргән иң зур нигъмәтләрдән. Аллаһ Тәгалә Гасыр сүрәсен Вәл-гаср дип, ягъни гасырлар белән ант итәм дип башлый. Вакыт Аллаһ Тәгалә үзе ант итәр дәрәҗәдә кадерле нәрсә һәм Ул аны үзенең колына нигъмәт итеп бирә. Ә кол аны телевизор карап яисә төрле уен-көлкеләр белән уздыра. Әбү Һөрәйрәдән риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Кыямәт көнендә дүрт нәрсәгә җавап бирми торып, һичбер кол аягын атламас. Беренче гомере хакында сорарлар, ни эш кылдың дип, икенче тәненнән сорарлар, ни белән мәшгуль булдың дип, Өченче гомерләре хакында сорарлар, нинди гамәл кылдың, дип. Дүртенче малыннан сорарлар, кайдан кәсеп кылдың һәм кая сарыф кылдың, дип. Бездән соралачак дүрт нәрсәнең һәрберсе шәригатьчә, шәригать кушканча үтәлергә тиеш. Шәригатьчә булмаса, ул исраф була. Ә һәр исраф тыела, һәрбер тыелганны эшләү исә адәм баласын җәһәннәмгә илтә. Беренче сорау вакыт белән бәйле, адәм баласы аны ничек уздыра? Аңа биш вакыт намаз уку йөкләтелгән. Биш вакыт намазны кыска сүрәләр белән генә укыганда, күп дигәндә, 20 минутта укырга була тәүлек буена биш вакыт намаз. 24 сәгатьлек тәүлекнең бәрәкәтен шушы 20 минут билгели. Адәм баласы намаз укырга вакыт юк дип зарлана, ә үзе тәүлек буе телевизор экраны каршында утырырга, Үзара яисә телефоннан юк-бар нәрсәләр турында сөйләшергә вакыт таба. Дөнья куа, теләгенә ирешә алмый. Баласын Коръән укытырга өйрәтергә, ягъни баласына дини тәрбия бирергә вакыт таба алмый. Әмма бала үскәч, юлдан язгач, шул баланы тәрбияләүгә киткәннән күбрәк вакыт китә, шул баланың көен көйләү өчен. Бала тәрбияләүдә вакытны исраф итү, бала үскәч була торган вакытның бәрәкәтен ала, тагын да күбрәк вакыт исраф итүгә китерә. Кыямәт көнендә соралачак дүрт нәрсәнең һәрберсе шәригатькә буйсынмаганда исрафка китерә. Икенче сорау тән хакында. Чиста, пакь, шәригатьтә тиешле рәвештә тәрбияләп торган тән хуҗасына сәламәт булып тиешле хезмәтен күрсәтә. Тән вакытында юылып торырга тиеш, ул шәригатьтә билгеләнгән рәвештә каплаулы булырга тиеш. Тиешле ризык, ягъни хәләл ризык белән тәэмин ителеп, хәләл булмаган зина кебек бозыклыклардан сакланган булырга тиеш тән. Тәнгә тиешле игътибар бирмәү сәбәпле, кеше аны тиешсез рәвештә куллана, ягъни исраф итә һәм аның тиз тузуына, тиз гамәлдән чыгуына, мәсәлән, төрле чирләрнең чыгуына сәбәп була. Баланың хәләл рәвештә ясалмавы, хәләл булмаган бөтен әйбер исраф була. Ата-анасының һәм үзенең хәләл ризык кулланмавы, тәрбиянең шәригатьчә булмавы зәгыйфь балалар тууга, туганнарының авыру, инвалид булуларына, төрле чирләр сәбәпле кыска гомерле булуларына, исәннәрнең дә күпчелеге җинаятьче, наркоман, зиначы булып үсүләренә сәбәп була. Күргәнебезчә, Исраф милләтне киләчәксез итә. Өченче сорау гамәлләр хакында Аллаһ Тәгалә тарафыннан рөхсәт ителгән гамәлләр генә кабул ителә. Димәк, рөхсәт ителмәгәннәрне үтәү ул исраф кына, файдасы һич булмаган эш белгән шөгыльләнү генә. Шәригатебездә һәр нәрсә, һәр хөкем исрафка каршы юнәлдерелгән. Шәригатебез буенча урлашкан кешенең кулын кисәргә, кеше үтергән кешене үтерергә тиеш. Бүген шәригать үтәлмәү нәтиҗәсендә бөтен ил караклар, кеше үтерүчеләр белән тулы булган төрмәләр белән тулган. Без аларны ашатып, эчертеп, киендереп яткырабыз, ягъни шәригатьне үтмәү сәбәпле күпме мал исраф итәбез. Аларга төрле амнистияләр була, алар иреккә чыгалар, күпләре үзләренең кәсепләренә кайталар, яңадан тагын төрле төрмәләргә керәләр. Бу хәл торган саен катлаулана гына бара. Аны шәригать кануннарыннан башка хәл итеп булмый һәм без моны тормышта ачык күрәбез. Дүртенче сорау малы хакында, кайдан кәсеп кылдың һәм кайда сарыф кылдың, дип. Безгә малны ничек табарга һәм ничек сарыф итәргә кирәклеген белү өчен шәригатьне өйрәнергә кирәк. Ә аның өчен малларыбыздан дин юлына, ягъни мәчет-мәдрәсәләргә өлешләрне чыгарырга кирәк. Димәк, бу сорауның төбендә дини гыйлемен күтәрү, ягъни дин юлына садакалар бирү ята. Бу эштә һәркем үзе булдыра алган кадәр дингә ярдәм итәргә тиеш. Адәм баласы тормышын яхшыртырга тырыша, әмма тормышы яхшырган саен аның калебе фәкыйрьләнә, аңарда саранлык хисе барлыкка килә, тиешле урынга малын тотмый, садакаларын бирми. Аз малга канәгать булмыйча, күп малга омтыла. Әмма Аллаһ Тәгалә бер котси хәдистә әйтә, Йә ибне Адәм, игъләм, иннәл хәләлә йәтикә катратән катратән, вәл хәрама яътика кәс-сәйли фәмән сафа гайфуху сафа динуху. Кодси хәдистә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, И адәм баласы, бел, кешегә хәләл ризык тамчы-тамчы килер, хәрам ризык исә ташу кебек мул килер. Һәркемнең ризыгы хәләлдән булса, дине пакь булыр. Адәм баласы шушы тамчы-тамчы булып аз килә торган хәләлгә риза түгел, аңа ташу кебек мул килә торган ризык кирәк. Бу очракта инде хәләл, хәрам онытыла. Онытыла. Шәригатьне үтәмичә генә, сөйләнеп кенә, сөйләнеп йөреп кенә динне торгызып булмый. Кыямәт көнендә сорала торган дүрт нәрсәне дөрес сарыф итәргә кирәк, исраф итмәскә кирәк. Һәм аны беренче чиратта үзебездән башларга кирәк. Без уйлыйбыз, иң элек байыйбыз, аннары динне күтәрәбез дип. Ялгышабыз, баеп динне күтәреп булмый. Менә шул байыйбыз дигәндә без инде исраф итәбез, анда инде ул исрафның чамасы билгеле дә түгелдер. Ислам тарихына күз салыйк, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмә, аның мисалында сәхабәләр, аларның мисалында табигыйннар дөньядан, дөнья малыннан ваз кичәләр, олымы, кечеме, һәрбер исрафны үзләренә мәкруһ кылалар. Бая әйтеп үтелгән мисалдагы кебек, Сәгъд бен Әби Ваккас елга ярында утырып та тәһарәт алганда исрафтан курка, елгадан тәһарәт алу. Исраф итү, ягъни тиешсез урынга малны сарыф итү кешене түбәнчелеккә төшерә, ул шайтан белән туганлаша, Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә әйтә, Иннәл-мөбәззиринә кәнү ихванәш-шәятыйни вә кәнәш-шәйтану лираббихи кәфүра. Тиешсез урынга малны исраф итүчеләр, әлбәттә, шайтан кардәшләредер. Шайтан Раббысына кафир булды. Исраф итүче кеше Аллаһның мәхәббәтеннән мәхрүм. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Йә бәни йә бәни Адәмә хузу зинәтәкүм гыйндә күлли мәсҗид вә күлү вәшрабу вә лә тусрифу иннәһү лә юхиббул мусрифин. И адәм балалары, һәр сәҗдә кыла торган урында гаурәтләрегезне каплар өчен зиннәтле киемнәрегезне алып киегез, ашагыз һәм эчегез, ләкин исраф итмәгез, Чынлыкта Аллаһ исраф итүчеләрне сөйми. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын, бүген вәгазь исраф турында булды, шәригатьтә кеше булган байлыгы белән түгел, бәлки байлыкка канәгатьләнү хисе белән Раббысына шөкер итү белән бәяләнә. Нинди бай илдә яшибез, әгәр дә булган малларны дөрес сарыф итсәк, исраф итмәсәк, байларның яшәвенә кызыгып байлар артыннан кумасак, бәлки булганына шөкер итсәк, тормыш алып барырга һәркемнең дә мөмкинлеге бар. Күп вакыт инде садакалар бирәләр, шушы исрафларның берсе, һәм инде кемгә бирергә дип, инде, әлбәттә инде, мохтаҗ кешегә. Һәм мин әйтер идем, үзегез белгән мохтаҗ кешегә, белмәгән мохтаҗ кешеләргә бернинди әйбер дә бирмәгез. Һәм инде төрле телевизордан күрсәтергә торган аферистларның да, аларның да акча алулары төп нәрсәдән килеп чыга, керәләр дә кешегә бушка дип бер кирәкмәгән әйбер бирәләр. Менә шушы Бушка дигән әйберләргә кызыкмасак, менә исраф килеп чыга шуннан. Һәм инде мохтаҗ кешегә иң яхшысы туганнарыгызга бирегез, туганнарыгызны кайгыртыгыз. Әгәр дә инде садака иттереп биргәндә алар инде күңел кабул итмибез димәсәләр, бүләк итеп бирегез. Күңелегездән садака иттереп, ә болай инде үзенә бүләк иттереп берәр сәбәбе табып туганнарыгызга бирегез. Тәмәке тарта торган, аз булса да эчкәли торган, аракы капкалый торган булса да, инде бу эш турында әйттем дә, андыйларга садака бирмәгез, ул исраф була. Чөнки тәмәкегә, аракыга акча таба ала икән, ул мохтаҗ түгел. Һәм инде мәчет турында хәер сорашып тора торганнарга да бирмәгез. Ә инде бу кешене эшләмичә хәер сорашуга өйрәтү була. Аларның кайберләре җомга көнне монда килеп тора, якшәмбе көнне чиркәүгә барып торалар. Һәм инде карасаң, ни дип балалары, ни балаларга эш юк дип, балалары бар көенчә инде шулай торып торучылары да бар. Шуңа күрә тагы бер кабат әйтәм, исраф булмасын өчен биргән сәдакалар, үзегез белә торган мохтаҗ кешеләргә бирегез, бигрәк тә үзегезнең туганнарыгызны өлешсез калдырмагыз. Әгәр дә үзебезнең малыбызны тиешсез урынга исраф итмәсәк, тиешсез әйберләргә кызыкмасак, сәдаканы үзебез мохтаҗлыгын белгән кешеләргә генә яисә мәчет-мәдрәсәләргә генә бирсәк, динебез дә күтәрелер, аферистларга, хәер сорашучыларга да урын калмас, иншаллаһ. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә ризалыгына ирешербез, Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән җәннәтләргә барыбыз да ирешербез. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Бәрәкәллаһу ли вә ләкүм фил Куръанил газыйм вә нәфәгәнә вә иякүм бил аяти вә зикрил хәким иннәһу һүәс сәмигул галим әл гафурур рахим әл муҗибид дуга.